Татарстан. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Язның беренче көне белән сезне. Мен Эльза Әхмәтҗанова кап тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә матур, иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Бүген 1 март халыкара комплиментлар көне. Бу кешеләрнең елның бер көнен матур сүзләр әйтеп, җылы мөнәсәбәтләрдә үткәрү нияте белән оештырылган. Комплиментларны дөрес итеп әйтә белергә һәм шулай ук дөрес кабул итәргә дә кирәк икән. Ә иң мөһиме, комплиментларны 1 мартта гына түгел, башка көннәрдә дә ясарга онытмагыз. Без дә форсаттан файдаланып, шушы минутта безнең белән булган тамашачыларга сез иң таләпчән һәм шул ук вакытта иң зәвыклы кешеләр дип әйтәсебез килә. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Ә 1 март тарихатагы нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда кыскача булыр. 148 ел элек беренче басма машинасын тәкъдим итәләр. Беренче басма машинасын сатып алучылар арасында дөнья буйлап танылган язучы Марк Твен була. Җәмәгатьчелек тарафыннан басма машиналары әллә ни кызыксыну уятмый. Әлеге яңа төр язу ысулына күнегү өчен 8 ел вакыт кирәк була. Россиянең эчке эшләр системасында хезмәт итүче эксперт-криминалистлар бүген һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Аларның вазифаларына төрле суд һәм техник экспертизалары, коралларга сертификатлар бирү һәм төрле проект актлар төзү керә. Бүген язның беренче көнендә Россиядә песиләр көнен билгеләп үтәләр. Филинология, 4 тәпиле дусларыбызны өйрәнүче фән, песиләрне үтә дә акыллы җан ияләр дип искәртә. Күп кенә халыкларда песиләрнең 7 тормышы бар дигән фараз йөри. Тапшыруыбызны матбугат күзәтү рубрикасы белән дәвам итәбез. Республикабызда чыгып килүче кайбер басмаларда булган хәбәрләр белән мин Назым Сәфәров таныштыра. Кайсы басма аны айруча кызыксындырган икән? Карап, тыңлап карыйк әле. Татар матбугаты ниләр турында яза? Нинди проблемалар өстендә баш катыра? Язманың шундыйларның берсе Ватан Татарстан газетасында «Качаргамы синнән дөнья, яшәргәме» дип атала. Әлбәттә, баш исеменнән үк күренеп торганча, катлаулы мәсьәлә. Һәм аңа җавап та катлаулы шулай ук. Баксаң күрсәң, Америкада дөнья рәхәтлекләреннән тәм таба алмый алган кешеләргә икенче төрле ысул тәкъдим итәләр икән. Виртуаль ысул дип әйтәбез инде без. Хыялый ысул. Кеше хыялдагы илендә яшәй ала, хыялдагы хисләрне кичерә ала. Ул бу дөньядан нәрсәсе белән аерыла торгандыр, аны үзең белеп карамагач аңлатып булмый торгандыр, ләкин язманы укып чыкканнан соң азаплы булса да бу дөньяда яшәргә ясын дигән фикергә киләсең. Күңелгә кирип калган тагын бер тема газетада басылган шул ук. Минем белән татарча сөйләшегез дип атала. Әлбәттә, мондый сүзне сирәк ишетәбез бүгенге көндә. Киресенчә, без татарча аңлайм дигән кешеләрне ешрак табыш шикелләмендә. Әминә Александра Хөснетдинова Бурятиядә туып, рус мөхитендә үскән, руслашкан гаиләдә тәрбияләнгән. Бала 18 яшенә җиткәннән соң әби-бабасы телен өйрәнә башлый, аларның ватанына кайта, Казанга кайта һәм мин үземнең өемә кайткан шикелле хис итәм ди. Әлбәттә, журналист әйтмешли ышану укыйн бу әйбергә, ләкин факт булып кала. Андый кешеләрдә бар. Кан хәтере дигән әйбер күрәсең, чыннан да яшидер ул кешедә. Татарстан эшләре газетасының төп материалы Мөслим Кырмыскасы дип атала. Кырмыска әлбәттә аңлашыла инде, эш аты дигән сүз, үзеннән зур йөк күтәрүче дигән сүз. Менә шундый бер җегет, Рүзәл Минхаҗев дигән җегет, 30 яшендә генә яшь кеше дип әйтәбез, ләкин Казан дәүләт университетын тәмамлаганнан соң, икътисад факультетын тәмамлаганнан соң авылына кайтып, үзенең эшен башлап, үзенең авылдашларына ярдәм итеп, сәхнәләрдән җырлап, биеп, театрлар куеп, үзе шигырьләр язып, менә шундый төрле яктан килгән җегет, мисалында менә мондый татарларда бар икән шикер дигән фикер туа. Кызыксынсагыз, укып карагыз, бик гыйбрәт алырлык һәм үрнәк алырлык мисал. Бу санда шулай ук баксаң, күрсәң, безнең язучыларыбызның тагын берсе Зиннур Хөсниярга да 60 яшь тула икән һәм шул уңайдан аның әңгәмәсе ничек итеп яза башлаган, ничек итеп дөньяга карашы үзгәргән, дөньяның фактларын ничек кичерә, китаплары турында, хыялы турында һәм әлбәттә аның әсәреннән бер изек бирелгән. Шулай ук язучылык
хезмәте белән шөгыльләнгән кешеләргә генә түгел, аларның язганнарын укып укырга яратучы кешеләргә дә кызыклы булыр дип саныйм. Шәһри Казан газетасы исә бүгенге санында бала бүлеше турында материал яза. Баланы бүлмәкчеләр дип аталар, әлбәттә. Уңышсыз гаиләдә иң зур зыян күрүче кеше ул бала. Бу чиракта икенче кабат иләнгән әти һәм икенче якта кызларын югалтып, оныклар белән генә калган әби белән бабай. Менә шул арадагы баланы ничек итеп бүләргә дигән сорауга җавап бар бу язмада. Дөньяда булган бүлешмичә генә яшәргә насыйп булса дигән теләктә сезнең белән бүгенге саубуллашам. Туры эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру. Барыгызга да матур көннәр теләп дәвам итәбез. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театры быелгы сезонның 5-нче премьерасын тәкъдим итәргә җыена. Булачак спектакльнең үзенчәлекләре дә бар. Бу турыда без студиябызның кунагы, театрның директоры Луиза Янсуар белән сөйләшербез. Хәерле көн, Луиза ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Габдрахман Абсалямов 55 ел элек иҗат иткән «Ак чәчәкләр» романын һәм без әлеге әсәрне табиб һөнәренә мәдхия, үзенчәлекле бер һәйкәл дип кабул итәбез. Бүгенге көндә инде аеруча табиблар һөнәре турында сөйләү актуаль. Шуңа да менә сез дә читтә калмагансыз, премьерага әзерләнәсез. Әйе, театр тормышында ул премьерага әзерләнә торган вакыт бит инде бик дулкынландыргыч. Шундый бер вакыт дип әйтегәндәйме, хәзерге көндә актив рәвештә менә шул репетициялар бара, прогоннар бара һәм бөтен труппа җанланып, актив рәвештә премьерага әзерләнә режиссер белән берлектә. Социаль челтәрләрдә шулай ук без күрсәтеп барабыз бу премьераның үзенчәлекләрен менә сез әйткәнчә. Шулай дип уйлыйм, әйе, быелгы ел безгә нәрсәнең нинди кыйммәтләр белән яшәргә кирәк икәнлеген күрсәтте. Шуңа күрә бу премьера шактый дулкынландыргыч булыр һәм бик күп сорауларга җаваплар табарга ярдәм итәр дип ышанып калабыз. Спектакльнең исеме «Ак чәчәкләр кебек». Нәкъ менә кебек. Чөнки менә сез әйтеп үткәнчә Габдрахман Абсалямовның «Ак чәчәкләр» романына үзенә күрә бер сылтама, күрүчеләр, табучылар бар. Ләкин бу бөтенләй ничек дип әйтик инде, Габдрахман Абсалямовка нигезләнгән түгел, аннан этәрелеп китеп эшләнгән тарих, аның прототиплары да бар һәм ул прототиплар безнең премьерага үзләре киләчәкләр, әле алар белән без премьерада күрешәчәк. Без шул үзенчәлекләре ягыннан тагын берсе шулдыр дип әйтим. Һәм инде менә бу эшләү процессында актив рәвештә чынлап та автор белән дә һәм әсәргә этәргеч булган тарихлар белән дә танышу, өйрәнү бара, очрашулар бара. Һәм бу шулай ук театрның үзенә күрә бер матур җанлы процессы. Әсәрнең бит авторы Табиб Рауя ханым Мухина, әйе, бүгенге көндә ул 7-нче дәваханәдә эшләп ята. Без аны бүгенге тапшыруга чакырган идек. Кызганычка каршы, аның бик каты авыручысы бар икән, әйе, шуңа күрә ул консилиум җыеп, сөйләшәсебез бар, бик гафу үтенеп килә алмыйм дип әйтте инде. Ләкин алдагы тапшыруга килергә шулай ук теләк белдерде. Аның белән Аның белән күрешү үзе бер мәктәп, үзе бер тормыш мәктәбе дияр идем мин. Менә ул актерлар өчен дә бик кадерле, мөһим очрашуларның берсе булгандыр дип исәплим. Һәм менә нәкъ ул сәхнәгә чыгарга теләгән тарих, кешеләр тарихы, ул табибның профессиональ тарихы гына түгел, нәкъ менә кешеләр ничек итеп табиб йөрәге аша кешеләрнең үтүе тарихы да, һәм ул менә шуның белән бик әһәмиятле дип уйлыйм. Үз заманында без кичкенә вакытта тыңлап үскән бер җыр бар иде, анда «Илебезнең шәфкать туташы» дигән җыр ул. Менә гел шушы репетицияларга кереп утырган вакытта шул җырны искә төшерәм һәм актерларга карап утырганда да монда бөтен труппа шундый массалы сәхнәләр вакытында ул бик күңелгә тия, ул сүзләр күңел аша үтә һәм менә Рауя ханымның бу тарихы ул беркемгә дә битараф калдыра ала торган тарих түгелдер дип уйлыйм.
Аның димәк актерлардан очрашканы бар, репетицияларга килгәне бар. Әйе, алар элемтәдә торалар, режиссер белән даими, Ренат Аюпов белән даими элемтәдә торалар. Менә без әле күргәзмә эшләргә дә телибез фойеда премьера алдыннан аның фотографиялары белән, аның истәлекләре белән һәм гомумән Татарстандагы, республикабыздагы күренекле атаклы табибларга бәйле рәвештә, миңа калса, ул да спектакльгә үзенә күрә бер портал булыр иде. Әйтеп киткәнегезчә, спектакльнең режиссеры Ренат Аюпов, ул безгә интервью биргән иде. Карап киттек шуны. Бер вакыт Инди Камалиева Рауя Мусина тарафынан язылган «Югалмаган икәнле Гөлшахида» исемле пьесаны миңа китерде һәм мин аны укып чыктым. Пьеса табиб көндәлеге форматында эшләнгән. Аның туганнан бирле кыз баланың тормышында менә табиб булу хыялы көндәлегендә теге этик бала чагыннан хәзерге көнгә кадәр тасвирланган табиб көндәлеге. Бу кызыклы формат булды миңа драматургический яктан, көндәлектән спектакль табиб көндәлегеннән. Аннан соң вазгыятны карагыз. Нинди авыр ситуациягә эләктек. Һәм бу авыр ситуациядә кешеләргә әдәмнәр үзләре ярдәм иттеләр, ягъни табиблар. Бу чиракта менә сез карагыз хәзер никадәр үлемнән коткардылар безне табиблар менә бу пандемия чорында. Һәм без алар турында сөйләргә тиешбез театрдан. Театр сәхнәсеннән аларның көчен, аларның һөнәрләрен театр сәхнәсе аркылы без күрсәткән чиракта безнең милләт ул сәламәт тә була, рухи яктан бай да булыр дип беләм мин. Шуңа күрә бу пьеса безнең театрга килү ул зур теге сәнгати бәйрәм булды. Туры эфирдә хәерле көн Татарстан тапшыруы, безнең студиябыз кунагы Луиза Янсуар, без булачак премьера турында сөйләшәбез. Һәм инде матур традицияга әйләнде. Сезнең буш кул белән килмәвегез, бүген дә сез чакыру кагазы белән килгәнсез. Сездән сорау көтәбез, ә инде тамашачыларыбыздан дөрес җавап. Рәхим итегез. Менә монда инде Габдрахман Әбсәләмовның романына берничә тапкыр без ишара кылдык. Һәм билгеле булганча, әсәрнең төп героинясы Гөлшахида бит инде безнең. Минем шундый сорау бирәсем килә. Гөлшахиданың туган ягы, ватаны, авылының исеме ничек икән? Моны хәтерләүчеләр бармы? Ышанам бардыр дип, Һәм ул җырга да кергән, аның җыры да бездә яңгыраячак премьера вакытында, шуңа күрә тамашачылардан ишетәсе килә иде җавапны. Әйе, без инде 554 30 51 телефон аша шалтыратып, сездән, хөрмәтле тамашачыларыбыз, дөрес җавапларны көтеп калабыз. Бу автобиографик әсәр дип әйттек. Һәм менә Асия ханымның шундый сүзләре дә бар. Һәм менә бу спектакльне карагач, бу әсәрне укыгач булай дип яза. Нәкъ шушы әсәр бик күпләрне игелекле хезмәт сукмагына, безнең сафларга җитәкләп, әйдәп алыр кирип китерде дип ышанам дип ул әйтә. Бу чыннан да шулай микән? Менә сездә нинди тәэсирләр калдыра? Спектакльне караучы яшьләр бигрәк тә табиб хәлләрен сайларлар микән? Анысы өчен әлбәттә тулайым җавап биреп һәм аның өчен җаваплы булып калып булмый. Ләкин шуңа да карамастан, менә Ренат Аюповның, Ренат абыйның әйткән сүзләрендә бер дөреслек бар. Чынлап та яшьләр театры булгачтан килгән, әлбәттә бу спектакль ул яшьләр аудиториясе өчен генә тәгаенләнмәгән, ләкин килгән яшь тамашачы да нәрсә ул һөнәрнең асылы икәнлеген күреп китәрдер дип уйлыйм. Чөнки без бүгенге көндә нигездә менә очрашуларга барганда, мәктәпләрдә гадәттә балалар ничек дип җавап бирәләр? Син кем булырга телисең дип сорыйсың. Һәм алар улакта мин успешный кеше булырга телим диләр. Ягъни менә бүгенге көндә бездә успешный булу, кәттә булу, менә шул кыйммәтләр алга чыкты. Чөнки алар тормыш шартларында күрәләр бит, әтиләре, әниләре тирәлегеннән дә. Миңа калса, йөрәк турындарак сөйләшә торган менә бу профессияларга кагылган вакытта без шулай ук нинди кыйммәтләр бар икәнен дә күрсәтәбез. Ә инде сайлау һәркемнең үзенең эше. Без шулай ук төп рольләрне башкаручы актерлардан да интервью алган идек. Шуларны тыңлап китсәк әйбәт булыр иде.
Ішіңдә чын хис булмаса, син мәхәббәтне берчек тә сәхнәдә күрсәтә алмыйсың. Ролеңдә яшәргә тиеш. Син ул кешенең тормышы синең башыңда әйләнеп торырга тиеш. Ул булмаса син сәхнәдә аның ролен башкара алмыйсың. Репетиция вакытында менә синең ролең эзләп чыга инде ул, табыла инде ул. Иң кызык вакытлар инде ул. Бу Габдрахман Абсалямовның Акчәчәкләр әсәрендәге Гөлшахидә прототипы Рәйсә Шәрфәтдиновна Абдрахманова. Андый врачлар бар бит алар. Чынлыкта баралар. Минем тормышымда да андый врачлар булды. Менә бу әсәрне язган ханым Мухина Равиагаязовна, ул заманында миңа да булышкан кеше. Заманында мин шиләп киткәч, мин аңарга баргач, ул миңа бик дөрес итеп диагностика куйган кеше. Премьерга кайсы көннәрдә көтәсез тамашачыларны? 6-7-8 март көннәрендә бу безнең халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан да бер матур шундый бер бүләк. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде әлбәттә сезгә уңышлар теләп калабыз. Әлеге спектакль афишаның иң түрендә иң матур урын алып торсын иде. Амин, рәхмәт. Әмин Әзәхмәҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубулашам. Күңелегездән яз бер кайчан да китмәсен. Һәр көнегезне матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.